Иңне иңгә куеп парлы гомер итү, булар барысы да, зирәк акыл да, үзара мәхәббәт тә, хөрмәт тә, сабырлык та таләп итә. Бүген бездә кунакта җырлы гаилә. 14 ел парлы гомер кичерүче, буада яшәп иҗат итүче композитор Сәйдәш Хәсәнҗанов һәм аның тормыш иптәше, җырчы Рәшидә Хәсәнҗанова. Кунакларыбыз белән әңгәмәне башлаганчы, алар башкаруында җыр тыңлап китик. Сайрарманы күңілі бақшаңда, бұлбылдай қанатыланып. Келіп кетеме янынарыңа, мен яздай қабатланып. Сайрарманы күңілі бақшаңда, бұлбылдай қанатыланып. Бағылым сүйі ярыма, тоқталым тәуге қабат. Білесіңімі юрек түгіл, сен мені шынылап ярат. Бағылым сүйі ярыма, тоқталым тәуге қабат. Білесіңмі юрек түгіл, сен мені шынылап ярат. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Хәерле көннәр сезгә дә. Хәерле көннәр, исәнмесез? Бу җырны тыңлаганнан соң тамашачыларыбыз үзләрен инде Һинд фильмын карагандай хис иткәндер дип уйлыйм. Менә сез дә гаиләдә Һинд ирләре һәм хатын-кызлары кебек җырлап кына аңлашасыздыр, әйеме? Инде бары тик җырлы хисләр генә шула үзебезнең Рәшидә белән семьябызда, гаиләбездә. Чөнки тормыш юлы һаман җырга бәйләнгән. Шуңа күрә гел җырлар эзләүдә, җырлауда, дөресен әйткәндә Һинд киносыннан ким түгел. Ә танышу тарихы ничек башланды ул сезнең? Танышуга килгәндә мин ул вакытта драм театрда эшләйдем. Раил Садриев миңа әйткән иде, үзеңә җыр булдыр дип. Мин сорашкач, кайдан җыр табып була дип. Миңа адрес бирделәр. Буа шәһәрендә бер генә композитор бар, Сәйдәш Хәсәнҗанов, шуңа бар дип. Мин киттем җыр эзләргә, шалтыраттым, очраштык. Шул вакыттан соң инде җыр да булды, гаилә дә. Бала да булды. Аллаһка шөкер, субханалла. Менә ул вакыттагы хис кичерешләрегез сезнең уртаклашып киттек әле. Безнең бу шундый мәхәббәт турында сөйләшәбез без, шуңа күрә инде бик урынлы булыр иде бу. Мәхәббәт булмаса, җирдә яшәү булмас иде, дөресен әйткәндә. Яңа парлар тумас иде, балалар тумас иде, яшәү булмас иде, тереклек булмас иде, шулай бит. Шын китүе дә мәхәббәтнең җыр яздырдым Рәшидәгә. Мәйдан башка чыгып китә инде. Шуның белән мәйтәм башка күрмәмен дә ахыр инде дип. Мәйтәм сезне итеп куйым әле дидем. Анда инде Рәшидә әйтә, сездә андый да бармы дип менә. Алай юк түгел инде ул. Мәйтәм сездә доставкада бармы? Доставкада бармы дип менә шуннан башланып китте мәхәббәт. Безнең җырлар көндәлек хәләткә дә кайберсе бәйләнде инде аның баштарак. Хәзер инде җырышы шундый яздырабыз. Барсы да дөресен әйткәндә бөтен җырларыбыз да мәхәббәткә бәйләнгән. Мин яратам, син яратасың, шундыйрак темага. Сәйдәш әфәнде, бөек татар композиторы Салих Сәйдәшев исемен йөртү, бәлки нәкъ менә шул сезне композиторлыкка этәргәндер. Ничек уйлыйсыз? Уйлаганыгыз булдымы бу турыда? Инде менә хәзер гомер үткән саен уйлыйм. Минем бөтен уйнау 6 яшьтән башланды. Әти мөнидерия. Нинди уен коралны уйныйдыр? Тальянкада башладык. Тальянка бармаклы гармун дип әйтәдер инде. Аны инде әтигә абыйны өйрәткәнне карап торып, үзем кызыктым. Аннары соң бик бәләкәй булгач уйныйсылар да килә урамда. Абый апкредер, почти инде кыйнап, утыр, рән, менә шуннан абыйга әтимә рәхмәт.
Һәм инде минем канда инде бабайларыбыздан гармония саган булганнар. Алар оста гармончылар булганнар. Менә шуннан инде беренче класста инде мин баянда өйрәндем инде. Баянда менә шул 8нче класстан соң киттем Алабуга мәдәни агарту училищесына. Уже баянда бик оста укытучым лекте, Фәхрәзиев Талгат Мөхтарович бөтен серләрен аңлатты. Аннары армия саплары. Шуннан соң инде мәйтем тагын зурайтырга кирәк. Казан дәүләт академия институтына оркестр бүлегенә кереп, аны тәмамладым 2002 елда. Менә бөтен шунда алдым мин серләрен, музыкаларның, гармонияларын, сольфеджиоларын, бөтен нәрсә минем колакта сеңгән. Менә һәр җырда миңа авыр түгел. Җыр яздырага дисәң, алдан уйлайм, ул җангарамадымы, ул алайды түгелме дип. Аннан соң үземнең ниемне чыгарам, мин халыкка шул матур килер. Хәзер дә сез нәкъ шушы иҗаттан ерак түгел, сез белүемчә музыка мәктәбендә эшлисез, әйеме? Балалар мәктәбендә инде педагог, концертмейстер, балалар рәтергә сәбәбем бар. Курай, кубыз, гармон, баян, менә шундый. Субханалла. Нинди генә уен коралына тотынсагыз да, димәк инде искиткеч итеп башкарасыз. Сәйдәш әфәнде, әйтегез әле, менә көй ничек туа? Әлеге сорауга бәлки фәлсәфи дә җавап бирергә буладыр, әйеме? Менә илһам чыганагы нәрсә сезнең өчен? Ки ул менә шагыйрьләр да инде ул теге мин тирп язам дип булмый, тумый. Ул туа менә шул сез әйткәндәй фәлсәфи, ул аңлашылмый торган хис ул. Аны шунда яздырып кала алсаң, нотага салсаң, ул онытылмый инде, барлыкка килә. Алай теге чынлап торып языйм әле дигән ни юк. Иртән тордым да эш кебегәйме, юк, менә миңа бүген язырга кирәк дип алай булмый. Башта ки туамы, әллә инде шигырьгә игътибар итеп, шуннан соң ки язасызмы? Шигырьгә игътибар итәргә кирәк. Ниндирәк жанрда язып, моңлыракмы, яшьләргә кагышлыракмы? Син чынлап яратман килеп чыкканы ничек? Ул вакытта магнитофон заманасы иде. Сәйдәш төнлә йоклый алмаганбыз, нәрсә булгандыр. Миңа иртә белә алып килә, кара, тыңлап кара ди. Баса кассета әйләнә бит инде. Кассетада менә шул теге сүзләп түгел, килеп кенә. На шулай гына шул ки. Ярты йоклаган килеш. Да, сүзе дә юк, бер нәрсәсе юк. Шундый гына. Әйе. Шулай илһам. Илһам канаты килгән, әйеме? Син мине чынлап ярат дигән җир инде безнең төнлә туган җир ул. Рәшидә ханым, сез җыр сәнгатенә ничек кирип киттегез? Җыр сәнгатенә кирип китү ул теге турдан гына кирип китү түгел инде. Дәресен әйткәндә, мин кичкенә чактан, бала чактан җырларга яраткан бала идем. Кай вакытларда кырларда йөргәндә дә теге үземне сәхнәләрдә хис итә торган идем инде бала чакта. Инде үсеп җиткәч, менә шул драма театрга эшкә кергәннән соң, Сәйдәш белән инде эшли башлаганнан соң, чынлап торып инде җырчы булу теләге туды. Һәм без инде үзебезнең җырларны булдыру өстендә эшләдек. Аллага шөкер, бүгенге көндә безнең 4 диск чыкты. Тагын әле яңа җырларыбыз бар. Әле дөньяга чыкмаган яңа аранжировкалар белән берничә җырыбыз әзер тора дөньяга чыгарга. Рәшидә ханым, менә сез хатын-кыз буларак Сәйдәш әфәндене әлбәттә инде илһамландырып торасыздыр. Мактанып әйтү түгел, син булдырасың, синнән була. Дәресен әйткәндә хатын-кыз ирләрне ничек ярата, тәмле итеп ашата. Коры, ягымлы йөз, ир кешегә әллә нәрсә күп кирәкми. Ирне ир иткәндә хатын, хур иткәндә хатын дигән әйтем бар, әйеме? Димәк инде менә сез Сәйдәш әфәнде ирне ир иткән хатын дип әйтергә кирәк бу чиракта. Мактанып әйтү түгел, может шуңа туры киләдер дә ул. Кем белгән. Дөресен әйткәндә, безнең гаиләдә мәхәббәт яши. Аңлашу, мәхәббәт. Менә безнең телевизор экраннарын карап утыручы яшьләребезгә нәрсәләр киңәш итәр идегез сез? Яшьләргә әйткәндә, гаиләле яшьләргә әйткәндә, берсе сөйләгәндә икенчесе тыңлап торсын иде. Әбиләрдән килгән әйтем бар бит, бабай эштән кайткан төшкә, әби авызына шырпы кабып куя бит. Кай вакытта менә шул мисал туры килә торгандыр. Бирең кызып киткәндә икенчең бастырырга кирәк инде. Дәшми торырга кирәк. 5 минуттан үзе барса да җайлана.
Сәйдәш әфәнде, сез нәрсә дип? Шулық, шулық. Жоқ еткенде қатын қыз, бар еткенде қатын қыз. Мен Құдайыма рахмәтлі. Десек, біз ikimiz де бір күнде туған, бір күнде біздің бір қаз жете, бір істер жете бізге, бір туған күнімізді өткеріге. Құдайыма бек зор рахмет. Шулай ғұмырлар бізні ұзын беріп, бірге яшәргә дә табылган икән, ташламаска, кисмәскә. Тагын әйтәсе килә, менә һәр көнне менә мин ишетәм ул сүзне. Миңа Сәйдәш һәр көнне шушы тормышта яшәткәнгә миңа һәр көнне рәхмәт әйтә. Һәрбер өстәлдән торамы, үтеп китәме, рәхмәт ди. Мәсәлән әйткән, аңлап та бетермим кай вакыт. Рәхмәт әнкәсе. Бик зур рәхмәт. Менә хәзер инде бу чиракта мин сезгә рәхмәт әйтәм. Шундый җылы очрашу өчен һәм инде алга таба да очрашулар насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Амин. Амин, рәхмәт. Тапшыруыбызны Сәйдәш Хәсәнҗанов башкаруында дусларга, туганнарга җыры белән тәмамлыйбыз. Һәр вакыт дуслык һәм туганнар кадерен белеп яшик дигән изге теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Туган бар җирдә ярдәм бар. Тормышлары бара гөреләп, кадерен белеп туганнарның, алар һәр вакыт кирәк. Бәйрәмнәр узмый дусларсыз, иң якын туганнарсыз, матур теләкләрсез, һәм дә дәртле җырларсыз. Бәйрәмнәр узмый дусларсыз, иң якын туганнарсыз, матур теләкләрсез, һәм дә дәртле җырларсыз. Бәхетле сәгатьләр һәм борчулы минутлар, кайгы шатлык бүлешергә кирәкле якын дуслар. Бәйрәмнәр узмый дусларсыз, иң якын туганнарсыз, матур теләкләрсез, һәм дә дәртле җырларсыз. Бәйрәмнәр узмый дусларсыз, иң якын туганнарсыз, матур теләкләрсез, һәм дә дәртле җырларсыз.